Қаршылығыз, әйді шаярт ойынынан алып барушысы Руслан Харисов. Біздің ениш бойында сайры гармонсыздары, үйінге ұйықласаңда уятыр біз сызғыры. Біздің күші ауылда... Xayrli kеш, qadrli tomoshachi, xayrli kеш, televizor qarovchilar, xayrli kеш, yumor suyuvchilar, xayrli kеш, Qozon! Сезонның төп ойынында сізні көрерге бик шатмын. Финал ойыны ул нәтиже белгілей тұрған ойын. Чемпион есіміне бүгін көргенігізше 5 тоқым күш сынашашақ. Мен ердемге Татнефть аренасының официаль тоғышын Татар КВНында ойнаған егітні шақырдым. Қаршы алыңыз, Наиль Салахов. Наиль. Xayrli kеш, Руслан. Xayrli kеш, әйді шаярт. Әйе, достар, бүгін журиларны матур иттеріп, иғлан итер үшін Наиль сиңа сүз, әйді. Мөхтәрәм ватандашлар, жюри әгъзаларын тәкъдим итәбез. Бүген жюрида Татарстанның Шаяннар һәм Тапкырлар клубы, әйді шаярт һәм шалт Мөхәммәтҗан проектларының җитәкчесе Рамил Агдеев. Монша ташы татар эстрадасы театрының сәнгать җитәкчесе, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның халык артисты Гамил Асхадулла. ТНВ каналының алып барушысы, Айваз радиосы телеграм каналын булдырушысы Айваз Садыра. Татарстанның халық, Башқұртстанның ат казанган артисты Жәвид Шакира. Татарстан Яңа ғасыр телеканалының җитәкчесе Илшат Юнусұлы Амина. Әм алқышлар, Наиль Салахов. Рахмет. Достар, бүгін тақымнар 3 бәйгедә уйнayacak, катнашачак. Алар чемпион исеменә генә түгел, акчалата бүләк өчен дә ярыша. Беркем дә акчасыз кайтып китмәячәк. Менә шуның өчен алкышлар менә. Безнең республикабызга зур рәхмәт аның өчен. Ярый, жюри белән таныштык, тақымнар белән соңрак танышырбыз. Әйдәгез аларны гадәттәгечә сәхнә артына озатам. Тақымнар, без булдырабыз. Синде егетләр янында без шаян йолдыз иде. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия зур рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә безнең яраткан каналыбыз Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясы. Телерадио каналы һәм телерадио компаниясы. Әзерме башларга? Алайса башлыйбыз финалыбызны сәхнәдә.
Сабадан Сабалета токымы каршы алыгыз. Шеп тобалар ясилар кумарада, Мощный камазлар яршалыда, Тегермешлер түбән камада, Тик бер дүр завод юк безнең якларда. Дари-дари-дам, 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 Саторей савадан. Дари-дари-дам, дари-дари-дам, дари-дари-дам. Рустам абый Сабадан! Гафу итегез, әзгенә соңга калдым. Үзем белән таныштырып үтим әле. Мин Алиса Макфуровна, әле команданың җитәкчесе. Башымнан ук чыга алмадым. Гафу итәрсез. Сәхнә артында коллегаларны очраткан идем. Яшьләрне тәрбияләү усуллары буенча профессионал фикерләр алыштык. Ничего себе, Алиса, папа, керек матур әйттең син, білмем деген сүзне. Тик кенә тор. Син беләсеңме, сезне монда алып килеп яшәтергә күпме акча киткәнен? 146 мең, Вот. Ә ашатырга? 39 мең. Вот. Ә реквизитларга? Сәхнә кирәк яракларына? Білмейм. Ничек инде белмим. Мин сиңа әйттем бит, залда главбух утыра, ятла дип. Ну, 20? 3. Дөрес, 9 мең. Ә общий сумма күпме? Мен-то при чем? Ул бит главбух, ул санасын. Ярар, телеңә салынма. Әйдә башлыйбыз. Китек! Ә хәзер без сезгә Саба телеканалындагы рекламаларны күрсәтәбез. Киттек. Динара 10-лы. Алсу 15-ле. Ризәлә 20-ле. Саба такталары шып-шыма, бер ботаксыз. Сабада күптән түгел ачылды интим магазин Идрис. Ну, Идрис, ну, молодец. Идрисне бөтен кеше белә. Идрис бәхет алып килә. Ой, Идрис. Ой, хәсис. Саба Ринат Рахматуллин урама, 69-нчы йорт. Бөтен кешегә кызык, икенче елга нәрсә буласын. Шуңа күрә без сезгә бүләк итеп, профессионал таролог, шул ук вакытта мамолог. Шул ук вакытта мамолог Алтын кул Тимер Тавыш Гөлназ Сафарованы чакырдык. Сез точно беләсезме киләсе елга нәрсә буласын? Ну, конечно. Мин ничә еллар дәвамында радиода һава торышында алып бардым бит. Хәзер багабыз димәк, сез әзер булсагыз беренче карта. Акча картасы 2нче елга Кытай автомобильләре бөтен дөньяны яулап алачак. Менә бу шәрә кешеләре нишләп йөри? Алар кем? АвтоВАЗ. Киттек дальше, 2нче карта. Салават Закевич малайына никах укытачак. Все понятно. Малай өйләнде бит инде. Он бит официаль малай өйләнде. Может, башкасы да бардыр. Йөрде шул, йөрде. Конечно. Киттек алга таба. Ну, бу Рамил Агдиев, Апас, Алексеевск якларында әйдә шаяртка яңа командалар эзли. Блогер Марат Клубника җиләк ашагыз ди бөтен кешене туйдырганнан соң Казаннан куып чыгарганнар. Бу хайванны беләбез без. Бу зәңгәр куртка кигән кеше кем? Бу Дилюс улы Дилияр. Йөри шунда бәрелеп сугылып. Давай дальше. Менә. Бу кем? Бу Рөстәм Нургалич самолетта, вертолетта Сабага кайтып бара. Булары кем? Булар теләчеләр, ул анда бер кашанда туктап тормый.
Так, дальше кеттік, дальше гадаем. Бүгін Оқтанышлар 3-ші орын алacak. Шираттағы карта. Лойыштан бірер команда бар ма? Жоқ. Ну, міне көресіз ме, карталар алдашмы? Кеттік алға таба. Ну, мұнысын білесіз енді. Әйдәгіз, яқынлашып келуші яңа ел біле құтлап, матур тіләкләрі бізні тілік. Sizning qoshig'ingizda Soba rayonidan Sabaleta KVN komandasi ham Gulnaz Safarova. Ko'ngillar qovushdi, ko'ngillar mangaga qo'shilar. Sening qadrlim, men senin Gülnaz Safarova alkışlar. Alkışlar Sabaleta Soba. Так, Күлі Ильшат абый, күлі Рамил абый, күлі біздің Жәвид абый, күлі Рамил һәм Йылмая Ойвас. 4 күлі атырған, 1 Йылмая атырған Смайл. Жәвид абый. Hayırlı geç dostlar, Sabah, aferin. Birinci komanda ağırrak, dulqınlanıbırak çıqqansızdır, əmmə də lakin bik uğuşlu çıxış yasadınız. Rəhmət. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт Соба. Безнең партнерларыбыз Бөтен дөнья татар конгрессы. Алкышлар аларга. Партнерыбыз Казан шәһәренең балалар һәм яшьләр эшләре комитеты. Алга кием бренды. Аларга да көчле алкышлар. Һәм шулай ук Казан шәһәренең яшь үсмерләр клублары берләшмәсе. Аларга да зур иттереп рәхмәт укыйбыз. Дәвам итәбез. Киләсе тапкыр бер тапкыр инде алар чемпионлыкны яуладылар. Бу сезонда да аларга бәхет елмайыр микән? Хәзер белербез. Каршы алыгыз Актаныштан Нәмәкәй такымы. Дуслар, финал. Шок каттыргыч уен. Шуның өчен сезне шок каттырырга Актаныштан күренми торган кешеләрдән булган бию коллективы чакырдык. Каршы алыгыз, невидимки! Так, стоп. Әйдәгез пересъем. Ну коллектив, әйдәгез, ничектер, моторрак биегез инде. Рәткә туры басыгыз. Әйдәгез, камера, мотор, поехали. Актанышлар! О, ну булдырдыгыз егетләр, молодцы, алкышлар! Но икенче юлы киенеп килегез, яма шәрә йөрисез. Казан, сәлам! Булын шәшәкләре сиңа бүләк итәмен. Дуслар, безне финал алдыннан мулла ашкырды. Нәрсә, ашамыйсызмы? Әнә хәтта силәгәе калды. Шумани бабай, шумани бабай, шумани бабай. Гизер, син ник шыршы белән чыктың? Соң, миңа бит глава шыршыны Актанышның иң матур җиренә урнаштырырга кушты. Ну? Андый җир тапмадым, шуңа үзем белән алып килдем. Шумани бабай, шумани бабай. Нәфхәт Нигъматуллин аты белән мунча керә башлаган, чөнки хатыны кызуга түзә алмый. Озак торды, атым чапмады. Әллә кояш башына сукты. Эсселәр җибәреп Pinnikler pişirdim, min atını şapıdım, ol şapmadı. İki pinnikini de aşadı. Şırşı biz seni sağınıp gittik yıl boyu. Şırşı biz sizni şabalar barğız qaytığız ya mı? Сүйшулер мәлі.
Сен нәрсәгә шыршыны монда алып килдең? Ха, Октаныш балалары шыршы карыйбыз дип Казанга хәтле киләләр. Гафур, син ник чыктың? Дөресен әйт, каян таныдың? Сезнең янга чыкмадым әле мин. Мин жюриның хыялларын ашырга дип чыктым. Миңа хатлар яздылар анда жюри. Менә Җавит абый яза. Зөлфия кайымны 5 елга яшерәйтелде. Пенсияга азак калмады дип эшләми башлады. Рамил Агдеев яза менә. Хатыным Актаныштан нәмәкәйләр өчен җаната. Ә үзем башка команда өчен җанатам. Нәрсә эшләргә ди? Мужик бул, Рамил, хатыныңны тыңла. Айваз яза менә. Киләсе сезонга тагын да 1000 сорак смайл алып киләле ди. Прям үкереп җылый торган командаларга ачуым җитмәде. Гамилова яза. Әйдә шаяртны ябыгыз әле. Мунча ташы карамый башладылар ди. Аның өчен түгел ул, Гамилова. Илшат абый яза. Хөрмәтле кыш бабай, нәрсә кирәк? Кирәк шул, кирәк! Нәмәкәйләрнең финалда җиңүләре кирәк! Чәчәкләре сиңа бүләк. Бию ансамбле килеп җитте. Юк, сез жүләрме? Без сезнең өчен башында импровизировать иттек. Ниндидер күренми торган кешеләрдән коллектив дип халыкны алдадык. Ну, алар бу минем гаип, алар мине көтеп торды. Инде бөтен ансамбль монда, мине көтле, минсез башлый алмыйлар алар. Хәзер башлыйлармысың? Башлыйлар мин монда бит, конечно. Ярый, әйдәгез. Okay. Yeah, part one make you do part two. Anywhere you go, I go past you. Nobody there where they be past you. Any man see you, they one date you. Yeah, your back up be 1000. Treasure put you for my garden. I swear, see I no go be your burden. Make you go hell, make you go hell. Siyülerim silahına sina. Rahmet yazsın kulağına sina. Böyle giden bir üzemede. Сезнең белән 3 сезон буе нәрсәкәйләр? Рахмәт! Скорей встречи, да, скорей встречи. Моя любовь к тебе навечно, да, скорей встречи. Тагын бер тапкыр алкышлар. Нәмәкәй, Актаныш. Так, көлә Илшат абый, көлә безнең Рамил, көлә Җавит абый, елмая Гамил абый һәм елмая Айваз. 3 көлә торган һәм 2 елмая торган смайл. Сүзләрегез бармы? Әйтәсе сүзегез бармы? Мин берәй дә сорамыйм. Но мин елмаю смайлыгын аванс белән күтәрдем. Җегетләр, менә Айваз дөрес әйтте. Шәк кына динамика һәм дикцияга игътибар итәргә кирәк. Менә мин пенсия дигән сүзне аңладым. Кайф сразу төште. Çünkü min аны бик ишетәсем килми. Ул сүзне картаясы килми. Әмма дә ләкин уеныгызга сүз юк. Но киләчәктә менә бу башка конкурсларда, Алла биргән булса, әгәр дә мин елмаеп кына күтәрәм икән, күлеп кенә икенче смайлык үпкәләмәгез яме. Рәхмәт, Актаныш. Без дәвам итәбез. Киләсе такым. Беләсезме кайдан? Ерак түгел монда. Киләсе такым на изи гына уйный. Финалда на изи гына җиңеп булыр микән? Хәзер беләчәкбез. Каршы алыгыз. Мамадыш изи такымы. 2024 ел 17 декабрь Сәйдәш мәдәният үзәге финал каршы алыгыз. Барабыз олға Җыелган толпа. Аяклы калтырата Сәм, сезнең каршыгызда Мамадыштан изи такымы. Әйе, без финалга башына изи үттек. Ага, 5-нче урыннан. 1-нче урыннан любой дурак үтә. Син 5-нчедән попробуй,
Білесізме, біз вообще на изи. Біз har bir татар эстрадасы артистына өзіміздің бизнес планларını тақдим етеміз. Міне, мәселен, Салават обиға Салават Фастфуддинов деген бірінші эстрадный ресторан ашачақпыз. Кстати, дилері, мен шаурмаларын отарбыз деп тұрам, әнкемнің дұғалары деп. Нишлеп? Ну просто мен шаурмаларны дұғасыз ошарға кеңеш етмес едім. Габделфет Сафин белән без ашырбыз ритуальные услуги соңгы кыңгырау. Соңгы кыңгырау шыңлама. Һәм инде безнең вообще изи мөнкебез. Ул да булса автошкола да Саввалиев. Бездә хәтта трамвайларга да права бирәләр. Сак булыгыз, вагон кузгала. Нәрсә мәйтәм, Марс күп сөйләп төшеп торганчы на изи башлыйбыз, кит! Дуслар, без һәрвакыт Рөстәм Нургалиевичнең Telegram каналын карап барабыз. Һәм без шунда шундый яңалыкка тап булдык. Һәм иң кызыгы әлбәттә комментарийлар. Исемс Рөстәм Миннеханов. Минем исемем Сәлимә, мин 4нче класста укыйм. 15 декабрь көнне сезне үземнең туган көнемә чакырам. Хәзер күз алдына китерик 15 декабрь туган көндә. Сәлимә туган көненә без пешердек акалаш, менә шундый биектә, менә шундый дәвәнек. Исәммесез мөхтәрәм кунаклар. Менә мондый важный мероприятие не мог пропустить. Кстати, быел безнең республикада 2 шундый мөһим мероприятие үтте. Берсенең 1-2 булса, икенчесе Сәлимәнең туган көне. Кстати, Сәлимә, кая син киләле? Сәлимә. Человек-паук. Тукта, бу Человек-паук түгел. Бу Человек минем белән. Гарипов бос. Кстати, Сәлимә, син туган көнеңә нәрсә теләгән идең? Мин туган көнгә эт теләгән идем, ләкин миңа әти бүләк итмәде. Сейчас решим, не переживай, Гарипов. Алло, Ильшат Ибрагимович, это что такое? Кстати, котлыйм, бүгеннән сезнең яңа назначение, бүгеннән сез Мухтар исемендәге этләр приютының директоры. Аха, сау булыгыз. Сәлимә, котлыйм, бүгеннән синең бер түгел 50 этең бар. Просто отаңа эшкә пашаш хәдиеме? Инәй. Мин ашыгам, минем вакытым кысым. Минем әле Аксубайдагы Хафизованың 7 яшы белән котлап кайтасым бар, яме? Давай. Ну білесізме, біз вообще на изи. Сіз жеуі тобыны көрдіңіз мұсың, нәрсе сөйлеп отырғанда. Қарағыз экранға. Менә безнең арада, менә шушы ярышка авыртудадыр, түзгәндер, свадан гына кайткан. Ленар дустым, сиңа зур итеп рәхмәт. Әле бәлки тагын син анда барырсың, диме? О, кстати, жеуі тобыға Ленар обыш олтырата, Луганскидан. Жеуі сәлем. Сен тігі олы кері барар әлі деген ең бет. Бұл елі, пожалуйста, исен сау кері қойтыр әлі деп әйтерсің әлемі. И құрметлі изи командасы. Мен сізге шығашқа Йылдыз табам дедім бет. Ана, Йылдыз. Давай, алға, оңышылар, жеңу сізге. Рахмет, Ленар абай, рахмет. Кстати, Жевитовы, сізге бір мөрәҗәгать. По пути теге изи чемпион булачакта дип әйтегез әле. Җиңү безнеке булачак. Һәм инде озактан нәрсә әйтәсем килә. Без финалда иң яшь такым.
Һәм яшь булуыбызга карамастан әйдә шаярту безгә икенче үй булды. Рамил абый әти. Рамил абый әйтегез инде. Төпчекләрне барыбер котрак яратасыз бит. Менә шундый инде без. Вообще на easy. Сезнең каршыгызда Мамадыштан easy такымы иде. Шуның белән тәмам. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Плакатлар белән утыралар, Мамадыштан җанатарлар, молодцы, әзерләнеп килгәннәр. Моның белән тәмам, үзегез ишеттегез. Әйдәгез күчәбез нәтиҗәләргә. Так, көлә безнең Рамил, көлә Җавит абый, көлә Гамил абый. Көлә Илшат абый. Һәм көлә Айваз. Сөйләгез, кызык бит, нәрсә ошады? Барысы да ошаган, димәк. Или Ленардан курыктыгызмы сез? Барысы да ошады, ошамаслык түгел бит. Ябагат, Айваз шундый Исмаилны күтәргәч, димәк, барыбызга да ошады. Рәхмәт, изи! Девам итәбез. Киләсе такымны игълан иткәндә хәзер монда кызлар дип кычкырачак. Мин ишеттем аларны кычкырганны. Филология һәм мәдәният арамагыланышлар институтыннан Дилүс улы такымы каршы алыгыз. Барыгызга да сәлам, минем исемем Дилияр Дилүс улы. Ә менә бу Рамил Агдеев. Һәм мин бу фотога бик кызыклы мәзәк уйлап таптым. Шуңа күрә чыгышны ахырына кадәр карагыз. Интригант. Ах, син интригант. Дилүс улы, интригант, каршы алыгыз. Give me a parachute. Барыгызга да сәлам, минем исемем Дилияр һәм мин Татфактан. Ну, Татфак, ул татмак сыман. Аңлагансыздыр инде, анда да баштан керәсең килми. Ләкин керсәң ошый башлый. Ну, Татфак, әйе, бездәге кызлар белән үбешкәндә, аларның авызларыннан бәлеш исе килә. Ну, Татфак, менә, мисал өчен, менә бу МГУ выпускное. А менә бу Татфак выпускное. Әйе, бу әле быелгы фото. Миңа армия җыярга куштылар. Гаскәр, һәм мин аны җыям. Әйе, алар бер нәрсәдән дә курыкмыйлар. Без моннан җиңү белән генә китәчәкбез. Әйдә шаяртның спонсоры. Күрәсезме? Рекламный интеграцияда өстәдем. Һәм мин аларга иң затлы хатын-кызларны бирәм дип вәгъдә бирдем. Татфак кызларын. Юк, китмәгез. Алар Wildberries'ның нәрсә икәнен белми. Әйе, бу сезонны керәшеннәр җиңә дип сөйлиләр. Шуңа күрә миндә шукынганнар да бар. Һәм бу гади авыл гына түгел. Бу бер авыл. Һәм бу авылда бөтенесе Дилияр. Так, Дилияр көчле мондамы? Дилияр алдакчы мондамы? Дилияр әрсез мондамы?
Шәп, Дилияр, клубный командама! Леди Патрики. Һәм мине бу авылда бик нык хөрмәт итәләр. Дилияр, каралы балам туган иде, ничек исем бирегә икән? Дилияр! Дилияр Дилиярович! Үзең разбирайсан да кем икәнен. Һәм менә сәхнәдә бер генә Дилияр түгел, бер гаскәр Дилияр. Так, Крашен, җиңер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Җиңер өчен без ватанпәрвәр җырлар җырлыйбыз. Ватанпәрвәр җырлар, ярый, җырла алайса. Матушка земля, белая березонька. Стоп! Менә шулай булавын Крашеннәргә сүз бирсәң. Нинди матушка земля, без бит татар лигасында, татарча җырлайда, киттек. Белән шәйшәбезне бүген, хөрмәтле жюриләр, сыйланыгыз шәй белән, мәтрушка белән шәйшәбезне бүген, хөрмәтле жюриләр, сыйланыгыз шәй белән. Әйе, иштегезме, бөтенегез иштеме? Йотыгыз. Әйбәт. Һәм менә! Мин ул шәйгә махсус концентрация өстәгән идем. Сез хәзер гади сүзләр урынына Рамил Закировның җырын ишетәчәксез. Шуңа күрә Сызлык белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорагып көтәм, очрашулар җиткәнен. Тик син генә Менә, шулай иттереп инде, дуслар. Аңлагансыздыр. Мен бу уенны җиңмәсәм, былтыр мин 2нче урында калган идем. Миңа эләгәчәк. Алардан түгел, татфак кызларыннан. Сезнең алдыгызда Дилюс улы Дилияр иде. Һәм Дилиярлар, рәхмәт. Булды җитте, син хәзер үзгәрә аласың. Әллә ясасаң бер хата син үзгәрә аласың. Теге еш кына жюри әгъзалары бер үзеңә бик авырдыр Дилияр дип әйтә иделәр. Менә бер гаскәр Дилияр чыкты һәм бер гаскәр Дилияләр утыралар залда. Дилюс улы Дилияр, алкышлар, татфак. Жюри әгъзалары, бүтән кызлар хәзер борылды артка. Нәрсә куялар микән Дилияргә? Так, көлә безнең Илшат абый, Елмая, Гамил абый көлә, Җавит абый көлә, Рамил һәм көлә Айваз. 4 көлә торган Смаил һәм 1 Елмая торган. Гамил абый бар, бәлки сезнең әйтәсе сүзегез бардыр, теге нәрсә ошамагандыр, бәлки Гамил абый, әйдәгез, минем урында булып карагыз әле әз генә булса да. Мин кеше урыннан бергә яратмыйм инде үземнең әйтә сүземне әйтәм, менә башы бик әйбәт башланды, азактан ничектер төшеп китте әзрәк юмораска. Башы бик матур башланды һәм беренче тапкыр күрәм бу җегетне, бик талантлы җегет икән. Бу әзрәк аванс белән генә төшердем, ышанам что ул җиңеп чыгачак. Рәхмәт жюри әгъзалары, рәхмәт Дилияр, Дилюс улы. Без дәвам итәбез. Менә хәзер инде Айваз алар турында әйтте, хәтта Дилияр да алар турында әйтте. Каршы алыгыз, Крашеннәр! Без килдек, Крашеннәр уйный финалга. Бүген җиңү яулыйбыз, Алла риза. Хәзер башлана могҗиза. Last Christmas
Шушы булды инде мөгъҗиза. Сәйдәш, түбәгезне ясагыз инде өстән ява бит. Сәхнәдә краженнәр. Без сезнең кебек, просто без әле крестик белән чигә беләбез. Дуслар, бу бит финал. Монда тамашачыны шаккатырга кирәк. Мәсәлән, мин финал өчен кылыч йота алам. Но үләм. Но йота алам. Тынычлан, братан, тынычлан. Моның белән кеше шаккаттырып буламыни, Вадим? Менә карагыз, нефть. Татарстанда кемне нефть белән шаккаттырасың? Ә менә булай. Бөгелмәс скважинасыннан, ә? Әйбәт! Бәлки кайфны күтәреп җибәрергә берәр җыр? Артистлар тырышалар, заллар тутырыр өчен. Тамашачы килсен өчен, ни генә эшләмиләр. Дволги да Енисея, залларны җыя тик Илсөя, Илсөя, моя Илсөя. Ә инде киләсе чыгышыбыз өчен без сәхнәбез түренә Җавит абый Шакировны чакырасыбыз килә. Җавит абый, мөмкинме көчле алкышлар астында? Барсы. Нада җырлар яздым үпкәләште. Җавит абый, монда барысы да җиңел. Сезгә бары тик батутта сикергә кирәк булачак. Әйе. Шыдата, курыкмагыз. Батут сезнеке, Җавит абый, курыкмагыз. Түздерә ул, түздерә. Бинарисны түздерде. Сикерез, Җавит абый. Җавит абый, сикермәгез, бер кая ашыкмагыз. Менә бит, ипләп шулай. Җавит абый, ардыгызмыни? Туктамагыз. Дөресен әйткәндә, без бу номерга Фирдүс Тямаевны чакырган идек. Ләкин ул безнең репетиция вакытында 7 батутны тиште. Хәзерге вакытта Җавит абый бер үзеген сикерми. Аның белән әле давлениесе да сикерә. Җавит абый рубль шикелле, то менә, то теше. Ха, карагыз, прикол. Ну, Җавит абый, дөресен әйткәндә, күпме генә сикерсәгез дә, Салават абый дәрәҗәсенә җитә алмыйсыз инде. Җавит абый, утырып сикерсәгез була. Җавит абый, нишләп сез үздегенә сикерәсез? Сез бит эстрада артисты. Сезгә сикерергә менә әйтәгез, без шакырдык. Җавит абый, сикерегез зинһар өчен, әйе. Менә бит, әйе. Бик вокалистка сикерә, баянчы сикерә, һәм сез дә сикерегез. Әйләгез, әйлә. Һәм инде Җавит абый 30 тапкыр сикерде. Татар лигасы якынлашып килүче юбилеең белән. Җавит абый, рәхмәт! Җавит абый Шакиров! Сикереп тә күрсәтте. Ә инде финалның соңгы минуттан без үзебезнең иң якын кешеләребезгә, әти-әниләребезгә багышлыйсыбыз килә. Егетләр, әйдәгез, мин әнимә беренче булып шалтыратыйм әле. Әйдә, шалтырат. Алло, әни? Әйе, кыз. Кызым, син бит КВНда ник шалтыратасың? Әйе, сине монда бөтен зал ишетә хәзер. Син жүләрмесең? Мин бит бизәнмәгән. Әйдәгез, мин әтигә шалтыратам. Әйдә, әйдә. Алло, әти. Кем бу? Бу синең улың. Кайсысы? Уртанчысы. Кайсы хатыннан? Ну, әти. Ярый, шаярам. Ну, син на всякий случай әйт инде, әниеңнең исемен, яме? Менә шулай шаяра инде ул минем. Мин дә әниемә шалтыратып әле. Әйдә, Вадим, шалтырат. Алло, әнием. Әйе, улым.
Мин сені шундай яратам. Хәзер җибәрәм Сбербанкка акча. Юк инде, әни, мин сені просто яратам дип кенә әйтәсем килде. Ну, берәр мең җибәрсәң була инде, конечно. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, дөресен генә әйткәндә, бу шаяру без үзебезнең әниләребезне бик тә каты яратабыз. Җир йөзендә булган барлык әниләргә рәхмәт әйтәбез һәм сезнең алдыгызда әлбәттә инде баш иябез. Әниләр давыллардан саклый, көлмәсә дә кызык дип карый. Һәр кемнең була газиз кешесе, шаяртның да бар үзәңгәсе. Безгә бу әйдә шаяртны бүләк иткән әнкәбезгә бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Сезнең белән Керәшеннәр җыелма командасы иде. Рәхмәт, дуслар. Alkışlar Керәшеннәр! Так. Бу соңгы такым булды. Сәламләү бәйгесе тәмам. Күлә Рамил Агдиев. Менә Рамил молодец, сразу. Елмая Гамил абый. Гамил абый төшермәгез әле син карышын. Ярыймы? Күтәреп торыгыз. Рәхмәт сезгә Гамил абый. Так, Күлә Рамил Агдиев, Күлә Җавит абый, Елмая Илшат абый, Күлә Айваз һәм Елмая Гамил абый, дөресме? 3 Күлә торган һәм 2 Елмая торган Смаил. Рәхмәт, егетләр. Молодцы, афарин, балачакны искә төшердегез. Булай гомеремдә дә сикергәнем юк иде. Безнең яшь спортсменыбыз. Рәхмәт жюри әгъзаларына. Рәхмәт Керәшеннәр. Дуслар, менің белән беренче бәйгебез тәмам. Барлык такымнарны шакырам сәхнәгә, алкышлап каршы алыгыз. Такымнар сәхнәгә. Biz күчәбез икенче бәйгегә. Тәмәрис. Хамиды беренче булып сәхнәгә шакырам. Тәҗрибәле кешене, ул күп тапкыр сәхнәдә чыгыш ясаган, үзе КВН уйнаган, үзе әйдә шаяртны алып барган. Каршы алыгыз Рамил Агдиев. Әйдәгез башлыйбыз. Беренче ситуация аңлаганыңча инде син доставкада эшлисең, син доставщик. Синең ролең шундый, син югалдың. Син югалдың каядыр. Һәм сүзләрең шундый. Гафу итегез, адаштым. Повтори, пожалуйста. Гафу итегез, адаштым. Мин кайда? Мин кайда? Гафу итегез, адаштым. Ну, типичный доставщик индейме. Ни татарча, ни русча сөйләшә белми. Хәзер Керәшеннәр. Гафу итегез, адаштым. Мин кайда? Мин Керәшенне егете барысы да хәләлдер бит. Рәхмәт Керәшеннәр, дәвам итәбез. Киләсе җавап easy. Гафу итегез, адаштым. Мин кайда? Таныш булылым, син Татарстанда. Дәвам итәбез, Керәшеннәр. Гафу итегез, адаштым. Мин кайда? Теге малай дөрес әйтмәде, син Сабада. Сабада биде буда. Да. Рамил Агдиев, зур рәхмәт Рамил. Так, дәвам итәбез. Сәхнәгә шакырам. Киләсе жюри әгъзасын Айваз Садыров. Айваз, рәхим. Утырмыйча гына тора, син официант. Ого. Син как раз матур киенгәнсең, официантсың. Ягыз алкышлыйбыз, молодец. Шундый заманча, шик. Туктагыз. Аңлатам. Син официант, бу ресторан. Һәм инде һәрбер чыгучы монда утыра, клиент буларак. Синең сорауың гади, сезгә барысы да ошадымы? Киттек. Сезгә барысы да ошадымы? Теге берне сыртып куяймы? Керәшеннәр әйдәгез. Сезгә барысы да ошадымы?
Әгер жайда все включено шушама инде ул. Әйдә, мин сорап карыйм, сүрт инде давай, я. Рәхмәт, крәшеннәр. Соңгы җавап. Сезгә барысы да ошадымы? Ничего себе, керек мотор епсеттің сен бар қойып кетігіз мұнан деген сөзіне. Все. Илшат Юнусович, сезне чакырабыз. Алкышлар белән каршы алыгыз. Сез хастаханәдә, сезнең сорау шундый, сез керәсез, монда чыгасыз да сорыйсыз. Доктор, нәрсә анда? Ярыймы? Юк, кимәгез, булай гына, әйе. Сез бит хастаханәдә булай гына. Фильмнарда, киноларда кебек инде теге. Шундый картинка. Куркып. Юк, ничек, үзегез ничек тоясыз? Ярыймы? Доктор, нәрсә анда? Алкышлыйбыз, башлыйбыз. Доктор, нәрсә анда? Без сезнең каналда әйдә шаяртны таптык. Доктор, нәрсә анда? Мен сезнең монда медаль күрәм, менә сезгә будущий медаль. Зур рәхмәт, Илшат Аминов. Так, хәзер нәтиҗәләргә күчәбез. Тәмәрис бәйгесенең нәтиҗәләре. Сабалета, Саба. Күлле, Гамил абый, Күлле, Илшат абый, гафу итегез күренми, Елмая, Җавит абый, Елмая, Рамил һәм Моңсулана Айваз. Менә шулай, 2 Күлле торган, 2 Елмая торган һәм 1 Моңсу Смайл. Киләсе такым Актаныш, Нәмәкәй. Күлләләр безнең Илшат абый белән Гамил абый, Җавит абый, Рамил һәм Күлле Айваз, 5 Күлле торган Смайл. Монда күчим әле. Киләсе такым Дилияр, Дилүс улы. Күлле безнең Илшат абый, Күлле Гамил абый, Күлле Айваз һәм 2 Елмая торган Смайл, Рамил һәм Җавит абый. 3 Күлле торган, 2 Елмая торган Смайл. Зур рәхмәт. Һәм Мамадыш, Изи. Так, Елмая Илшат абый, Елмая Гамил абый, Елмая Айваз, Елмая Рамил һәм Елмая Җавит абый, 5 Елмая торган Смайл. Һәм Крәшеннәргә нинди нәтиҗә куябыз? Күлле безнең Илшат абый, Күлле Гамил абый, Елмая Җавит абый, Күлле Рамил һәм Елмая Айваз, 2 Елмая торган, 3 Күлле торган Смайл. Нә шундый нәтиҗәләр? Әйдәгез алкышлап, такымнарны узатабыз сәхнә артына. Әйдәгез. Бу бәйге безнең атала йолдызлы өй эше. Димәк, бу бәйгедә такымнар берәр драматургия, сюжет күрсәтәчәкләр. Аларга ярдәмгә берәр йолдыз чыгарга тиеш. Ничегрәк булып битер, әйдәгез карыйбыз, ярыймы? Һәм безнең 3нче бәйгене башлап җибәрә Крәшеннәр җыелма такымы. Каршы алыгыз! Хөрмәтле дуслар, юлда нинди генә хәлләр булмый. Тукта! Нишлисең? Чык әйдә машинадан! Пошел налево! Негодяй пошел налево! Ты не простишь! Ну что же я наделал? Бу ишкән ахрысы име? Так, капотка куйыгыз кулларыгызны. Берәр запрещенный бер алып бармы? Юк, барысы да халяль. Бу нәрсә? Бу флешка Салават абый җырлары белән. Монда нәрсә? Монсы минем флешка. Но Салават абый җырлары белән. Сез танымадыгыз, что ли, мине? Мин бит Элвин Грей. Ник син Матизда йөрисең соң? Синең бит Майбах. Ну, Майбахны сатып алганда сдачкалары булмаган иде. Матиз бирделәр. Син беләсеңме, бу Матизда нинди мощный музыка? Пионер, что ли? Күптән инде пионер түгел.
Ну тоже әйбет яңғырайым. Салават абай, ә? Сіз де мұнда міне қарағыз әлі. Конечно. Біз ел сайын Радик білән 17 декабрь мұншаға барамыз. Да, любим покайфовать. Сіздің мына бұл төбеде нәрсе бұл? Бұл бөлек. Яңа елға, Жәуитке, батут. Ишіткәнек, соңғарада Жәуит секірге ярата деп, алдық әлі міне. Да, решили мы подгон такой сделать. Ладно, Салават абай, не переживай. Мен қабытына бірні решу, мен шалдыратам, менен бір кіші бар. Давай, Радик, тезірек. Да. Алло. Салават абай, тоқтаттылар, реши, пожалуйста. Меға шалдыратасы екен, думал, менен де серьезный кішің бар. Аптырап мәлі давай. Простите. Так, әдекен шұқыралы. Сен ғайда көп мүшлейсің? Так. 5 жыл. 5 жыл? 5 концерт сезона. Вот так понятно. Бір жылмағыз, бұл менің еға все нормально. Қайрекеш, Мишкаға, Салават абайыңнан бақыт тілеп. Все, бар өскәрім, ем? Давай. Салават абай, Радик. Ну сіз қая шулай қуасы, сіз Матизны 200-ге бастырдыңыз. Салават абай, держи косарь. Айттым мен сеңа Матизны 200-ге бастырып бұла деп. Дұрысын әйтігіз, іштігіз ме, юқ мы? Конечно. Мұндай бұранда айық келер юлға шағалар деймін ай. Конечно, бывает. Әйтегіз бұл ішлейміз. Мен сізге жырлайым, сіз мені жібересіз, да, как бы? Әйда мен начальникні шақырам, анар жырлайсың. Да давай зови кого хочешь. Товарищ майор, келегіз әлі, қара күніне тоқтаттым. О, Элвин Грей. Элвин Грей, ну давай жырлап көрсет енді қазір. Обними, хам, отпускай, кайда ішли бажай, номерімді қолдырам, банкетіңді қыздырам. Ну как? Понятно. Вот мен гаишник болсам да, сенен әйбәтірек жырлайым вообще-то. Да? Ну давай, покажи. Яз келеді кейде, өмір шулай өтті. Уфтаныма. Салават абай, ну ведь так петь нельзя. Ну, с одной стороны, Разаны тыңлайлар, значит, ол кемгәдір керек. Консерваторияны бітірдің, что ли? Жоқ, Салават, менің просто көп проверкалар гаида бара. Ну вот, Миниханов келсе, там не только не так запоешь онда. Ну да. Ол бір ашамаған Элвин Грейға. Нет, вообще шама. На самом деле, Элвин Грейдан тәмле духи есе келе. А вот сенен как-то мойвы есе, что ли, келе? Радик, келеді өзін еткенде. Әзірек юнығыла бересің осы ойынды ярпиялан аяқ. Мен Элвин Грей. Көңілім нешікті, ерегім нешік, тілі шулай ерлайым. Көңілді болған кесілеріне тамашашыға жеткірейім. Yok, вот точно Элвин Грей түгел. О, Элвин Грей столько слов на татарском не знает ведь, да? Нишләп сен миңа ғана бәйләнәсің? Вадим Салават абайға пародия ясый. Нишләп аңа бір сөз де әйтмейсің? Yok, Салават абай, вот он Вадимдің пародиясы нормально. Вот он полностью хорошо играет, вы знаете. Вадим, хорошая пародия на хорошего артиста. Правильно. Так вот, ладно, понятно все. Все понятно. А вот мына афиша болғанда, вот это что это такое, вот пародия? Ну как так? 15 дней. Что значит 15 дней Ақтанышта? Там столько людей-то не живет. Радик, ну плюслары да бар бит. Зато сенің қазір Ақтанышта балаң бар. Ну это я знаю, ладно. Ну, на самом деле, давай так сделаем.
Элвин, мен Татарстан бойлап гастроллар қоям да. Ну, зур шәһәрләр. А вот син мини концертлар қуйырсың, мини грей. О. Шәштек. Алайса, авторскийларды миңа көшіресіз, я бе? Да, хорошо, Салават абый. Ну, прекрасная роль, да, у вас? Да вообще, нинди роль бердіңіз мен вообще, ну что значит гаишник? Я вообще Айону ойнайм. Вот, сен это понятно, былай да бір ішің yok. Ну да. Квадробер, похоже, квадробер. Ярар, шевішні моторды бітірейік. Хәмінде споем напоследок, ну, туған яқ. Радик, тағын ауыртқан әйбірге бастың. Не туған яқ, біз бет крашеннер. Не родина біздің, не флаг, не район, не туған яқ. Не, Гитлер, не согласен. На самом деле у вас и родина есть, и флаг есть. Вот про это и споем. Яратам сине Татарстан, алтаңнарың үшін яратам. Күгіріп, ешін-ешніп яуған, яңғырларың үшін яратам. Күгіріп, ешін-ешніп яуған, яңғырларың үшін яратам. Яқты йылдызымыз, Татарстанның отқазан артисті Элвин Грей! Рахмат. Әменде Татарстанның отқазан артисті Раяз Фасиқов! Хаминде сезон бойы сіздің білен болды. Крашеннер жиылма командасы. Рахмет, достар! Сені яратам, сені Татарстан, алтаңнарың үшін яратам. Интрига қалсын үшін барлық нәтижелерні, смайларны ақырда көрсетеміз, ярымы? Ярымы? Все, аңлашып. Келіштік. Алқышлар тоғын бір тапқыр Крашеннер, Элвин Грей, Раяз Фасиқов. Келесі йылдызлы үй үшін көрсетелер. Филология һәм мәдәният ара бағланышлар институтынан Тилу сулы тоқымы қаршы алығыз. Ғадет достар, қызғаныш шыннан да дилер әзірленді, оның йылдызлы номері бар еді, но йылдыз келе алмады. Нешікті болса қазір нәтижелерге керек. Алқышлыйбыз, дилер. Дилия! Дилия! Сенің йылдызың сені кейінет! Соңа қалдым. О, ол бет сен! Башы кеткен апсай! Жоқ, мен ғади рэпер. Жоқ, сіз тігі башы кеткен апсай, кинода көрген едім сізні. Жоқ, мен ғади МЧСник, біз сменадан соң міне шулай кейіне береміз. Міне сен әме, бірінші қойтар алабыз мы? Сенің вақыт машинасы бар ма? Менің вақыт машинасы бар. Білесің мен нешек таптым мен аны? Нешек? Мен жаңа Қытай машинасын алдым да, кнопкаларға міне бұлай түртте башладым. Бар. Әйді өткендерге бардып қайтамыз. Әйді, кеттік! Тоқталі. Әйе. Өткендерге бар алдынан айталі менға, сен қазір өткендерге келіп, не ішлейсің? Мен биткоиннар алашақмын. Сен нешлер едің? Мен рэп білен шығырланмас едім. Yok. Тоқта, сенің бұлай да әйбет келіп шыға бұғай бет. Шынап ма? Әйе. Олайса келетті мәртебі нығырақ шығырланыр едім рэп білен. Yok, керек мен, может әйді қалдырабыз нешік бар шулай. Так, әйді, бізге кетірге керек. Әйді, қозғалақ. О! Так, әйді, сен шығасың ма, yok ма? Жоқ. Бұл 2003 ел. Мында мені яқшы білелер һәм танылар. Мен шықмай, мен қорқам.
Ладно, яхшы. Молодец! Әйде, болдырасың! Так держать! Үйдейді! Анда мен тудым. Молодец, Әлием! Мен барысын даңладым. Іш, бар іш, әр нәрсе болашақтан башлана, тәрбиеден башлана. Әйдәлі, сенің әбейің янына барып қайтайық. О, кеттік менің әбейіме, әйде! О, әбей, сәлем! Сәлем бе! Улым, бебіккейін, достың білен келдің ме? Әйе, қорқма емі. Тоқталі, сенің әбейің бүтін Татарстан білген дәуәни ме? Біздің яратқан дәуәни біз ме? Әйе, оны бүтін кіші біле! Балақайым, мен бит өзімді бүтінісін білем. Олар бит менің көз алдымда өстілер бәғіркейлерім, көз нұрларымдырла менің. Дәуәни, сен Рамил Агдеевны да білесің мені? Оны... Юқ. Егер де ол көштен аш тапшуын тыңлап өскен болса ма, оның татаршасы во болыр еді. Бик шәп білір еді татар тілі. Әйе, әбей, дұрыс айтасың. Әбей айтыңыз әлі, сіздің пісейгіз бар еді. Нихал ол? Балақайым, бар еді шул, ол қазірде бар. Әйе, ол, білесің кесе, өсті, зор болды. Hem менен кетті. Ол қазір тыйынвыда ішли. Әйе, шаяртта, журида утыра. Міне сіңа мә, Айваз Садыров, сіздің пісейгіз міне? Ей, балақайым, шуны сезмейсің міне, хаманда мыр-мыр келіп мырлай. Әйе, дұрыс. Әбейім, мен не келдім? Менім, ертеге, мәселен, шығышқа йылдызым болмаса, меңа нешілерге? Ей, ұлым, сен бит өзің менім яқты йылдызым. Әгер дейінді, сенің жеңесің келейкен, мен бит сеңа әр уақыт әйтіп тұрам. Ұлым, көштенеш алып келерге керек. Әйе, аңладым. Шонсыз болмай, ұлым. Әйе, әбей, рахмет, мен барысыңды аңладым. Сау бол, балақайым, сау бол, сау бол. Шәкүр, әйді, білесің нәрсе ішлейбіз. Бүтін йыллар бойынша әйленіп шығабыз, тұрмышын өзгертіп. Кеттік ме? Кеттік. Әй, Қытайлар, оғызығызға қопмағыз тіләсе нәрсе. Тау көкейлерін алып қалығыз, бәйелер орташа. Майны да алығыз. Сүт алырға ұнытмағыз. Нәрсе қорап тұрасыз, қоймақны пішірігіз. Жеңігіз енді, жеңігіз. Сіз жеңсәгіз финалда кірішінлер болмаяшақлар. Шәкүр, мен бүтін әйбіріне де бұлдырып қарадым енді, бұлып шықмады бұғай. Мен өзімді өз қолымнан не келгені шуны ішледім. Ғафу ет, бұлыша алмадым өзіңе. Ярай, сен... Ярар, менің қойтасым бар өткенлерге. Әлі онда ішленмеген ішлерім бар. Гучеген. Бір, кір. Скіря. Ярай, алайса, мен кеттім финалға. Жеңірге гіне. Давай. Міне, достар, мен финалда. Соңымнан нәрсе айтасым келген еді. Нешіккіні болмаса да, өткенні енді қойтарып болмай.
Һәм бу чыгышта мин йолдызымны тапмасам да, минем йолдызым ул гел минем белән. Һәм бу 2 сезонны мин үземнең әтимә багышлыйм. Әйе, мин Дилюсылы. Рахмат. Сен өзгәрә аласың. Булды җитте, сен хәзер үзгәрә аласың. Әллә ясасаң бер хата син үзгәрә аласың. Алкышлар Дилюс улы, Дилер. Devam итәбез. Киләсе йолдызлы өй эше Мамадыштан килде. Изи такымы, каршылыгыз. Комбинация кинолары чыкты. Безнең уйлавыбызча, татар эстрадасындагы шәхес бу кинога лаеклыдыр. Ayrılabız, ayrılabız, ayrılabız küpkəbi. Әллә ойға, әллә yılğa, әллә ғыбірлік kəbi. Düdüşük apam, Batur Şırlıyım be, İlham Şakirov qarşıған be. Кім былай жырлай инде? Сен бит солқын тигәнгә ошаган. Менә былай жырларга кирәк. Düşəsə dərbəli süzəsi yapam. Апаң, между прочим, 5 бала тапкан кеше. 4-нчесен әле ля минор ноталарына таптым. Нуна, беләсеңме? Әйт әле миңа. Кем җырчы булып кеше булган? Дәсәлә бидеп дөрүк, яшкә. Сиринадалар җырлап йөри. Дәрбәлле кеше бит. Яшка. Сиренада. Подкаблучник бит ул. Сә, җитте. Китәм мин, калага, туйдырдыгыз. Шулай итеп, Салават рюкзагын җыеп, калага юл тута. Сәлам. Сәлам атурым. Сәлам бәтәрем. Сә, җитте. Китәм мин, калага. Мин тошлама инде. Минем бит әти сиңа сүз биргән иде. Син отлар ярышында җиңсәң, минем кулымны сиңа бирәм дидең. Һәм син аны минем өчен җиңдең. Конечно, алар бит отта бит девяткамда ничек җигбәсен. Ярама турып көт, мин кайтырмын. Альфред брат, сәлам. Сәлам, Салават, сәлам. Нәрсә, кайда юл тоттың? Сә, киттем, калага. Калага? Әйе. Юк, мин сине үзеңә генә җибәрмим. Юк, юк, юлларыма каршы чыкма дидем Альфред. Кстати, язып куйсымын, яме, хит булачак. Яра, тек Альфред, син минем белән барысың, а? Ну, монда, конечно, уйларга кирәк, яме. Ну, беренчедән минем хатыным юк. Икенчедән квартирам юк. Өченчедән минем гомумән эшем юк. Тем более, әнә күрше авыллар минем белән сугышырга килергә җыена. Конечно, мин синең белән. Әйдә, киттек. Шулай итеп, Салават Казанга килеп җитте. Һәм бүген ул беренче концерттан куйды. Бары приятный дә Альфред, әз булса да. Дубда бер проблема иде, үдексез зурайтырга кирәк, җитте. Хәтта муслим халкы сөйсен инде. Чәчәк доставкасы. Анаңның дугалары. Во-первых, МКМның, во-вторых, моны тоже язып куеле, хит булачак. Яра, тек сүз ким? Әнекә визитканы караң. Кровля 50% тошлама. Душундан. Шуннан без бүгеннән сезнең крыша булабыз. Сез гарип, баккас, мин хуҗа булырмын. Короче, без Казан егетләре. Yo. Бармый, бүтән исем табырга кирәк ничектер. Без, алайса, дүбер шатыр. Андыйлар бар иде бугай. Эссе без. Ну тогда без Зөләйлә. Кейтманнан. Инде Зөләйлә. Энем сездән өлеш. Короче, аңа өлеш, а миңа пицца. Тауық итеннән. И кофе. 3 в 1. Тынычлан, гарип.
Біз татмақта түгел, разборкада. Ах, біз разборкада! Ей, сен дивана мәлі? Мен бит сеңа обычный бит алып келерге қоштым. Сен шуруповерт бит салып келгенсің. Bir әлі bir. Бар, апшықтығы қызны бар. Болмай жунсыз. Салават, құтқар мені. Ну все, держитесь! Бу вакытта Салават үзенең укытучысының сүзләрен искә төшерде. Ләкин Илһам Шакировның җыры берничек тә ярдәм итмәде. Держитесь! Стоп кадр! Шуннан соң Салават белән Гүзәлем бергә өйләнешеп, Салават үзе дингә керә һәм алар үзләренең кибетләрен ачалар. Ник, туктале, ник без кайсы Салават турында куйдыкса? Миннеханов Салават турында? Ник тукта аның солқын шей, уфтанма, әнкәмнең дугалары дигән җыр бармы ни? Ник без бит аңа әйттек язып бар дип, ул язмаган булды. Сезнең каршыгызда чыгыш ясадылар, Гарип, Илназ Гарипов. Салаватның опасы Лилия Хайруллина. Глава банды Хужа Илдар Хужа. Вакказ Илшат Вакказов. Һәм сезон буе сезне шатландырган, сөендергән Мамадыштан Изи такымы иде. Шуның белән бу сезонга тәмам. Изи, tamam. Tamam. Devam итәбез. Сәйдәгез китте, киләсе такым. Сәхнәдә йолдызлы өй эше белән Актаныштан Нәмәкәй такымы. Каршы алыгыз. Безнең йолдызлы номер әкият. Бурын заманда яшәгән ди булган ди дөньядагы иң ягымлы кыз. Ләкин аның үги анасы Тәнзилә бик явыз кеше булган. Ярый, әнкәй, борчылма. Үзем жуам. Жуарсың, конечно. Ярый, әнкәй, үзем жуям. Жей. Әйдәле, кел менә монда. Менә шушында жат. Бәдрәф тә шунда, яме? Biraz ayağınızı күтәреп торыгыз әле, менә шунда сөртеп аласым бар. Юк, нинди кеше булдың соң син, ә? Синең ачуың чыга беләме, юкмы, ә? Нәрсә генә эшләп карамадым бит инде. Инде кроватыңа кодакларда куйдым инде. Идәндә җыклыйсың. Инде агулап та карамадым инде. Синең пыпы. Мылтыктан да тотып карадым бит инде. Врачлар коткарды. Хәтта егетеңне үземнеке иттем бит. Ул миңа кирәге дә юк аның. Эшәгендә кирәкме? Ау җавазыңны. Юк. Нәрсә соң инде бу? Бармый булай. Егетләр, бер нормаль ролигез юкмы бу бит инде кыз кешене рәнҗетеп булай итеп булмый. Нурами, әкиятне яздык бит инде. Син ул әкияттә йолдыз. Бирем мин сиңа әкияттә йолдыз. Яра, мин уйлап таптым. Әйдә син хәзер менә сәхнә артына чыгасың, әйме? Нинди реквизит табасың, шуны киясең. Без сине монда көтәбез, ярыймы? Давай. Әйдә. Рамил, ул биюче кызлар реквизит түгел, тиме аларга. О, монсы ярый. Давай. Give me a parachute. Hey, салам! Сәхнәдә Дилүс улы. Мин бер үзем уйныйм. Һәм белгәнегезчә мин качышлы уйнарга яратмыйм. Кулларым күренә. Юк, Дилияр, син түбәтәй кидемдә, и Дилиярга әйләндем дип уйлыйсыңмы? Юк, мин бер әйбер әзерләдем. Мин аны бер үзем ясадым. Игътибар экранга.
Ул да бер үзе. Ярар, җәмәгать. Мин киттем әле. Миңа бер үземә булып алырга кирәк. Юк, Рамил, сен кызыл подтяжкалар тарттырдың да. Карадан киендең дә һәм син сабалетты дип уйлыйсыңмы? Ничә сөйдең, Данияр? Бигрәк мотор әйттең син. Шәлдердең дигән сүзне. О, минем артта Рөстәм абый килгән. Рөстәм абый, мине дә алып белән. Ну, Рамил, тукта инде, тукта. Ну, без бит сине юкка гына чакырмадык. Җырла инде теге без яраткан җырыңа. Кирәк дә. Кирәк, Рамил. Бездә әле подтанцовка да бар, а? Чыгыз әле. Алар минем җырга бии беләмсең? Алар любой җырга бии белә. Ну, кабатлап карагыз. Ну, әйдә теге бик җиңел генә бер связка. Шул уң аяктан башлыйбыз, җегетләр, кызлар, әйдәгез, менә 3-4. 1 2 3 4. Вот молодец син, ага. На улыбки, яме җәмәгать. Давайте все. Молодцы. На лету схватывают. Ярый, җырлыйбыз. Аракай тәмләмә, бүрлегән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзлә, биләштәй йөзеңлә, шымыртай керфекләр күзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Hey! Вообще шәп бийләр булар, биреп торсыз әле концертларга, яме? Ярый, бирербез, синең дә концертларың күренмәй бит. Сөйләрем сиңа сиңа, рәхмәт ялсын булганыңа. Хөрмәтле жюри әгъзалары, нәрсә әйтәсем килә? Менә мин зирәгә генә монда бүтән командалар булып киенеп чыкмадым. Мин сезнең эшегезне җиңеләйттем. Менә уйлап карагыз, әгәр дә нәмәкәйләр җиңсә, бүтәнесе җиңде дигән сүз. Сезнең алкышлар, Актаныштан нәмәкәйләр. Һәм Рамил Закиров, Рәхмәт. Шаллы. Рәхмәт. Көчле алкышлар, тагы бер тапкыр Актаныш нәмәкәй. Йолдызлы өй эшен һәм гомумән бүтән концертыбызны тәмамлый Сабадан Сабалета такымы каршы алыгыз. Гасырда шундый гадәт булган. Артын урданың ханы ел сайын сабага кайтып, үзенә иң шибәр кызны хатынлыкка алып кайта торган булган. Каршы алыгыз, хан! Бәйрәмҗан, хәсрәт! Тун кисә тирли! Аяклар авырта шоты. Авырта инде аяклар. Без бит атлардан утканбыз. Үземнең менә бу турлар ширрәп тора белә. Каршы алыгыз, Сабаның иң гүзәл матур кызлары! Сезнең нәрсә, Сабада быел җәй көне яңгыр вообще яумады, что ли? Год-то не урожай ди булган. Хан, кайда сезнең атыгыз? Мин атта жүрмим, миңа врач физкультура белән шөгыльләнергә кушты. Мин просто ике дил белгән тотып йөрим, атсыз гына. Скандинавская верховая езда дип атала. Әйдәгез, мин сезне таныштырам. Давай. Рамилә, 21 яшь, укытучы, сыер эчәкләреннән тәмле десерт ясый. Казларны күрсә, дип кенә үрти. Урманнан тере күк алып кайтып, коробкага тыгып куя да, сәгатьләр ясап сата. ИПшник. Yok, sen матур сөйлесең, конечно, сөз дә юк, но бит эшегезнең рәте юк. Ты что, это специально делаешь, что ли, меня бесишь? Ходите тут, национальные костюмы протираете, бас урныңа? Хан,
Қара, нені шибер. Гіл елмайып тұра. Көрді мен ана кіргенде өкі ұлмай ядыры. Ей, құршақ! От кібік бүтін түшлері көрді, қара. Елмайым бит ул. Бәләкәй шағында шырайына ат типкән ем, мына шулай қалды. Отның тұяғы да зорырақ болған бұға, ейім. Міне мұнсы нормальный. Идеальный хатын бұл. Идеальный хатынлар болмай ул. Әйдә менә тикшерәбез. Матурым, мен сиңа үйленсәм, әйме, бірінші күн ук мужиклар белән балыкка чыгып китәм дә 1 ел кайтмыйм. Яра, хан, ничек дисең, шулай була. Алайса атна сайын 1 яңа хатын алып кайтам. Яра, син бит хан шулай булсын. Яра дим ул? Мен сиңа 5 ел буе 1 тиен акча да бирмим, казнада акча юк, сурамады даже. Яра, матур итеп яшәрбез әле. Так, кил әле монда. Мондый идеальный хатыннар булмый. Моның минусы нәрсәдә? 4 баласы бар ан. Әйтәм бит нәрсәдер җитмей. Бу кем соң бу хан? Бу минем малай. Кил әле монда. Минем Куаныш. Мин хан. Бу минем улым Мини хан. Мини хан? Мини хан. Тиздән бик зур кеше булачак ул, бит улым. Бас ана абыйың кырына бар. Қара әле хан, кілет. Син нәрсә? Штука. Қиланып йөрисең, талларым. Кеше булдың, что ли? Идәннәрем, шилтәрем. Что-то бу исәр кызның бер сүзен дә аңламадым мен. Сүгенә ул, сүгенә. Сүгенә мени. Ул шул ат типкәннән соң шундый булып калгандыр диме? Әйе шул. Ну, бик шәп җырлый. Прошу. Тау башында шухерда торганда, анда, тиктем алга ушакка бездем, бүтән авыл урманга кирип качты. Менә шундый пранык ясадым, Ярдылар, 2 ел больницада яттым. Ярдылар, юрамламыйсыз талларым. Тагын сүгенде бит. Сүгенде. Син сүгенмә. Исәнмесез? Сезгә дә. Үзем белән таныштырып үтим әле. Мин Алиса Макфуровна, авылның агрономы. Мин синең белән мутит итәргә үзем дә не против, конечно. Бу кызларга караганда яшем улы булса да, зато опытный, тәҗрибәле, кем әйтмешли, самым соку. Ничего себе, Алиса, папа, керек матур әйттең син, милфа дигән сүзне. Қарады, апа, шынап та, мен мұнда яш хатыннар артынан келгенім. Сенің пробег көбірек оғай. Сен задний ход біләңні артқа шегі бананда барса әлі. Нәрсе? Сен өзіңні күзгіде қойшан соңғы тапқыр көрдің? Альфа самса 3-ші күнге. 60 сезон ерген, подшипниклары қойылып өткен Қытай тәгәрмәші. Йокохама идәніңі сібірейм. Ей, сен ұнытма, мен хан. Бүрішкен банан. Бегемот білән Джеки Чанның малайы Шарпей. Сен өзіңні көрдің мұсы? Сен биттігіні пятерышкада қышқыра бит әлі. Галя, у нас отмена деп, пакет қабартушы. Жәуит кәмитті ең солда бір өзі отыра бит, жырлыйда білмеген әгіржеден келген клуб мүдері. Сен бит енді ол? Ана, битен как будто ел бойы сені башың біле умыртаға тығып тұтқанлар. Бар ана, телефонның алда урамға шықта сүйіне, рилс түшір. Друзья, у нас снег! Команда, ля-ля-ля-ля-ля, шу бит енді ол? Өзіңні біл, қор үстінде, бұз үстінде ятқан құрсағы ашық мужик. Күліят, нормально.
Чанган, Юникей, ортқы привод. Қара, қоварыда брашкаға ебіп қойған резин перчатка битсен. Бигрәк елан бұл қатын, әйме? Елан. Айешу? Елан. Руслар әйтмешли гибкий, эластичный. Қаралы, гибкий елан. Сен ертең қоман ашағаны, что ли? Қоман не переварила? Все, туйдырды бұл мені. Барығыз, алып кетіңіз, яки yoндырғыз, яки осып қойығыз. Лучше екі от білем нашой тоғызда боларға, екі екқа тортығызда үзігіз. Құра тек тұрғанда психны шығарды. Бір деген мәзеклер сөйлеп тұрадыр. Вот жүнсіз сен, әйме? Болды. Шухан. Бірәр канауға ырғыттығыз да, үстіне тошлар ырғыттығыз. Шухан. Үшіп тип келәгіз еще. Шухан. Құра нешік психны шығарды. Шухан. Енді Шухан. Шухан. Ол Шухан, нәрсені аңлатасың? Сен молодец. Мен Шухан, әйе, мен молодец. Әйе, сен молодец. Сен де молодец. Сен әйбет. Сен шибер. Сен де шибер. Сен кіргенде өк шибер едік сырасы. Сен де мен ашадың бет. Әйе, біз екіміз де шибер бет. Әйе. Сеннен де башы шибер кіші. Қара көзлерін де бедік. Қара Лео Алися, КВН білен, әйме, нозалда қатын отыра, өтір тәсің бетсен мені точно. Короче, қызлар, сіз мені барығызда шодығыз, әйдәгіз, кеттік менің білән, кетәбіз. Мен ал шоды әти, мен мұнда қылам. Оğlum, ұшы екен қол. Һәм алар киткәннәр, ә Минихан собада калган. Dostlar, sizin bilen sobadan Sabaletto komandası idi. Һәм юморист Сирин Байрамов. Рахмет. Sabaletto soba! Қазір достар, қадірлі тамашашы әйдәгіз, күшлері біздің жиябыз қолларды һәм олқышлап, әрбір тақымны шақырабыз сәхнәгә. Кеттік, барлық тақымнар сәхнәгә. Кеттік, үшінші бәйгі смайлар. Қазір мен сізге порядок бойынша оқим. Үшінші бәйгі смайлар. Бірінші болып сәхнәгә үй ішлерін көрсеттілер. Бір өздері түгіл, алар білән бірге Раяз Фасихов һәм Элвин Грей болды. Ол да болса Крәшін тоқымы бірінші болып шығыш жасады. Смайлар, Крәшіннер. Так, күлі... Барлық жюри ағзалары да күлі. Илшат абый нәрсәдір көрсәті, өзінің телефон номерін. Алқышлар, барлық жюри ағзалары да күлі тұрған смайл көтерділер. 5 күлі тұрған смайл. Дәуім біз аннары біздің Делю Сулы шығыш жасады. Оның юлдызлы үй ішіне нинди барлық жюри ағзалары да күлі тұрған смайл көтерді. 5 күлі тұрған смайл. Әннен соң біздің шығыш жасады Мамадаштан Изи тоқымы. Изи. Барлық жюри ағзалары да шулай күлі тұрған смайл көрсәті. Аннан соң Оқтаныштан Нәмәкей тоқымы шығыш жасады Йылдызлы үй ішінде. Нәмәкей, Оқтаныш. Күлі біздің Илшат абый, күлі Ғамил абый, күлі Жәуит абый һәм Йылмаялар икі дус. Рамил білен ойвас. Рифмы түгіл, но мәдәләкін менә шулай. 3 күлә тұрған һәм 2 йылмая тұрған смайл. Һәм ақырда йомғақлады собадан Сабалетто тоқымы. Соба, Сабалетто. 5 күлә тұрған смайл. 5 күлә тұрған смайл. Менә шундай нәтижелер біздің қызлар анда шутлыйлар. Әйдәгіз шулай күчле алқышлар белән сәхнәгә шақырабыз барлық жюриларны һәм қонақларны. Сүзләр белән һәм нәтижәнең бір өлеше белән
сәхнәгә чакырам Жәвит абыйны. Жәвит Шакиров! Алыштыргысыз жюри әгъзасы. Сізсіз шоу булмый. Бик зур рәхмәт командаларга, оештыручыларга. Чыннан да рәхәтләнеп ял иттек. Тамашачылар да минем белән килешерләр. Ошады бит? Ошадымы? Хөрмәтле дуслар, алкышларыгызны әзерли торыгыз. Миңа шушындай вазифа yüklәнде. Мин 3нче урынны кайсы команда алганын әйтергә, игълан итәргә тиеш. 3нче урын, лаеклы урын, һәм барыбыз да яраткан, һәм елдан ел матур шундый мәзәкләре белән шаккаттырган, таң калдырган Мамадыш Изи төркеме. Котлыйбыз дуслар, алар беренче тапкыр, беренче сезон финалга кадәр җиттеләр. Чыпчыннан алар Чаллыда ярым финалда 5нче урын белән чыктылар 9 команда арасында. Һәм инде бүген почет 5нче урын яуладылар. Изи, Мамадыш иң яшь такым бу сәхнәдә торучылар арасында. Рәҗәбәгә шатлыклы күз яшьләре җылап басып торалар. Алкышлыйк аны. Бик зур рәхмәт. Мин әле менә бу әйдә шаярык дигән тапшыруда беренче тапкыр жюри әгъзасы булдым. Һәм инде телевизордан карап барам. Барсы да менә кайсында аерып белеп булмый, кайсысы беренче, кайсы икенче. Мин беләм 3нче урында тагы бер көчле команда безнең нык итеп күңел итеп шаяртты. Ул Сабалетта, Саба командасы 3нче урын. Саба, Сабалета. Бу сезонның дебютантлары финалга барып җиттеләр һәм финалда 3нче урын яуладылар. Алкышлар аларга. Так, дәвам итәбез. Илшат абый. Аминов Илшат Юнус улы безнең босс. Каршы алыгыз. Илшат абый. Әлбәттә, бик зур рәхмәт, бик күңелле булды. Бик каты көлдек, бик каты куандык. Чынлап та бик көчле командалар. Но минем бүген рәхмәт әйтәсе сүзләр менә бу аудиторияга, сезгә бик зур рәхмәт. Бөтен командаларны шул хәтта яхшы итеп каршы алдыгыз. 2нче урын Актаныш. 2нче урын Актаныш Нәмәкәй. Devam итәбез. Кем безнең? Камил Азгатович. Камил абый, Камил Азгат улы Нагаев. Сезгә сүз. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле яшьләр, хөрмәтле мәше КВНда, әйдә шаяртта катнашучылар. Менә монда иң олы кешеләрнең берсе миндер инде. Менә без хәтерлибез 60нчы елларда әле кайбер кешеләр тумаганда булган 60 елларда Россия Советлар Союзы КВН башлаган. Мин хәтерлим ул вакытта 60 елларда телевизорда да күп кенә кешеләр юк, анда авылларга бер-ике телевизорна бар иде. Менә шулай карыйдык 60 елларда шак катып карыйдык. Менә безнең татар КВНна да 30 ел киләчәгә тула. Менә зур рәхмәт шушыны оештыручы Рамил, сиңа рәхмәт инде, шулай оештырган чакырганыңа шунда рәхмәт. Чыннан да бик зур рәхмәт оештыручыларга һәм 2нче урын безнең көрәшеннәрдә, булаймы? Әйе. Хаяк рәхмәт. 2нче урын көрәшеннәр. Так, ну хәзер чакырам безнең Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрын Садыков Ринат Наил улын. Каршы алыгыз. Хәерле кич, исәнмесез, кадерле дуслар, кадерле жюри әгъзалары. Иң беренчедән бүгенге көндә без КВНга КВН булмас иде ул. Безнең рәисебезгә Рустам Нургалиевичка бик зур рәхмәт иң беренчедән. Дәүләт Советы депутатларына бик зур рәхмәт. Һәм инде иң мөһиме безнең командаларыбызга бик зур рәхмәт. Алкышлар. Бу кызлар алар шуны гына көтә. Әйдәгез. Кем җиңде? Монда Татфак утыра. Бүгенге Татфак 2024 елның чемпионы Әйдә Шаяр Илюсова Татфак.
тагын бер тапкыр барыгызны да котлыйбыз. Моның белән чемпион билгеле. Моның белән безнең бүгенге уеныбыз тәмам. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, рәхмәт сезгә караганыгыз өчен. Киләсе сезонга кадәр рәхмәт, сау булыгыз, әйдә шаяртны яратыгыз, татарча сөйләшегез. Пока-пока.